Авыл хуҗалыгы тармагы өчен төрле сынаулар һәм кыенлыклар белән килгән ел тамамланып килә. Шулай да хезмәтчәннәребез сынатмадылар. Уртак тырыш хезмәт нәтиҗәсендә елны матур җиңүләр белән тамамлыйлар. Бәйрәм чарасында катнашучыларны сәламләп район башлыгы Альберт Хуҗин да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Хезмәт алдыңларына район башлыгының мактау грамоталарын тапшырды. Сынаулы бик авыр жыл булды. Но ничек кенә булмасын, без ул сынауны сезнең ярдәмегез белән, хөрмәтле безнең аграрийларыбыз дип әйтәйек, сезнең менә намуслы хезмәтегез аркасында. Бик мактаулы хезмәтебез, бик кирәкле хезмәтебез барыгызга да бүген рәхмәт әйтәсе килә. Исән сау булыгыз, гаиләләрегездә тынычлык, иминлек булсын. Мөслимләргә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәтен Татагрохимсервис Ашык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Габдуллин җиткерде. Мөслим районы республикасы алдыңгылардан санала, 40 елына карамастан. Мөслим районы бүгенге көндә үзенең эшчәнлеге аркасында матур гына итеп елны тәмамлый алды. Бүген бит кайсы районга гына кирсәң дә каз, үрдәк, тавык bu bitin Müslüm rayonu. Şunun için indi менә элекке хуҗалыклар булган өстендә фирмаларда бүген халык тырыш үзенең ягын күрсәтеп матур гына эшләп килә. Ул шулай ук Татарстан Республикасының һәм Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактаулы бүләкләрен дә тапшырды. Тырыш хезмәтләре өчен бер төркем райондашларыбыз лаеклы бүләкләрен кабул иттеләр. Авыл хуҗалыгы тармагында 42 еллык стажым бар. Механизатор буларак башлаган хезмәт юлымны яңадан инде бригадир, агроном, хуҗалык җитәкчесе буларак дәвам иттем. Бүгенге көндә ашлык хәзерләү предприятиесендә эшлим. Еллар инде бу ел авыррак килде. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен җитәрлек дәрәҗәдә яңгырлар булмады. Тиешле вакытында, шуңа да карамастан район, республика җитәрлек күләмдә уңышлы балуга иреште. Аның барса да каплаулында бер җиңеле дә инде. Җиңеле алны булганы юк. Тырышлык инде самый главный хезмәт. Шул булганда һәр нәрсә дә булырга. Шул гына тирәнгә түгеп җирләргә генә эшләсәң җирдә үзенекен бирә. Шуннан да бу инде битвалган көн иң авыр участок инде. Шуннан да монда иртәдән кичкә кадәр тир түгеп эшләгән кешеләргә хезмәтен бирү көне бу. Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Исламов крестьян-фермер хуҗалыгы җитәкчесе Илгиз Исламов та төп бурычыбыз Мөслимебездә үскән егет кызларны үзебездә алып калу диде. Ул инде кала, малайлар кала, кызлар кала улда. Бу бик важный вопрос дип әйтәм мин. Соңгы елларда безнең мөслим авыллар, чисталар, пөхтәлек үзебезнең мөслимнең һавасы, үзебезнең туган якның һавасы, үзебезнең якка, үзебезнең тормышка бер нәрсә дә белән алыштыра торган түгел. Авыл хуҗалыгында эшләүнең бер авырлыгы юк. Ул чигрәк дип әйтим инде. Эшләргә бөтен нидә бар инде. Удобство дип әйтим инде. Барлык чараларда бар. Хезмәт хаклары бик олы, түләнә, техникалар яңа. Авыл хуҗалыгының кайсы гына тармагын алсаң да, аларның һәрберсе тырыш хезмәт таләп итә. Шуңа да район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиевның тармак хезмәтчәннәренә рәхмәте зур. Барлык хезмәттә эшләүче хезмәткәрләрне бәйрәм белән көтәсе килә, аларга рәхмәт әйтәсе килә, чөнки аларның көнне-төнне ялгап эшләгән эшләре инде бу. Алдагы елларда да сәламәт булып барса да, тагын да зуррак уңышларга ирешергә еллар килсен. Бәйрәм чарасы район мәдәният йорты егет кызларының матур җырлары һәм биюләре белән үрелеп барды. Юкка гына халкыбыз матур булса да торган җир, сагындыра туган җир дип юкка гына әйтмәгән. Бары тик үз туган җиреңдә генә яшәүең дә, хезмәтең дә ямьле һәм гамьле. Алдагы ел авыл хезмәтчәннәре өчен сынаулар елы түгел, мул уңыш һәм яңа җиңүләр елы булсын. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.